Hayırlı kеш, hürmetli televizor караучылар, Müslüm телевидениесі үзенең тапшыруларын дәвам итә. Хәбәрләр чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шаймиева. Бүгенге чыгарылышта. Җиңү безнең якта булачак. Махсус хәрби операциядә катнашучы райондашларыбыз җиңү таңын якынайта. Татарстан туган йортыбыз район сәхнәсендә республика районнарының төрле милләт вәкилләре чыгыш ясады. Агач утырту, изге эш, яшелләндерү акцияларында мөселманнар актив катнаша. Игътибар һәм ихтирам бер кайчанда артык булмый. Өлкәннәр үмкинлеге чараларга бай булды. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар турында тулырак. Мөслимдә Татарстан туган йортыбыз республика этно-мәдәни фестиваленең зона туры узды. Район мәдәният йорты сәхнәсендә Сорман, Ютазы, Ознакай, Октаныш, Минзәлә һәм Мөслим районнарынан төрле милләт вәкилләре чыгыш ясады. Татарстан безнең йортыбыз республика этно-мәдәни фестивале 2012 елдан бeri үткәрелеп килә. Фестивальнең бер зона туры инде 3нче ел рәттән Мөслимдә уза. Анда катнашучыларны район башлыгы Альберт Хуҗин һәм фестивальнең жюри рәисе Казан дәүләт мәдәният институты доценты Азат Зарипов сәламләде. Мы всегда все праздники отмечаем вместе. Мы очень с уважением относимся к традициям. А для чего это нужно? Вот вы национальных здесь костюмах, все дети, да? Это нужно для того, чтобы вы знали ваши корни, знали ваши традиции, знали, как жили ваши дедушки и бабушки, какое воспитание давали. Это является фундаментом, и если этот фундамент не нарушен, если он крепкий, то наше государство, наш Татарстан, он всегда будет процветать. Район башлыгы фестивальнең зона турында катнашучы район вәкилләренә һәм жюри составына тәмле күчтәнәчләр тапшырды. Бу көнне тамашачыларга 50гә якын номер тәкъдим ителде. Аларда 500гә якын бала һәм өлкәннәр чыгыш ясады. Безнең Татарстанда яшәүче төрле милләт вәкилләрен берләштерә торган бердән-бер фестиваль. Безнең битендә татарлар, руслар, төп яшәгәннәр, чуашлар да бар, мордвалар да бар. Алар да менә катнашалар үзләренең мәдәни национальныйларында, инструментларында уйныйлар, бийләр, җырлыйлар. Шуңа күрә минемчә без Татарстан башка республикалардан караганда иң яхшы республика. Чөнки ул берләштерә барлык милләт вәкилләрен. Шуңа күрә бу фестиваль кирәктер дип уйлыйм. Шуннан да менә мондый конкурслар күбрәк булып торсыннар алар. Безнең балаларда туганлык хисен уята. Туган илебезнең горурлыгын һәм патриотик тәрбияләү бирә дип уйлыйм мин. Тем районда безнең 13 милләт дус тату яши. Бүгенге көндә бу фестивальдә катнашучыннан да безнең милләтләребез чын горурланып, үзләре теләп катнашалар. Без бүген төрле телдә, татар телендә дә, рус телендә дә, морый телендә дә чыгышларыбызны алып килдек. Һәм бу бәйгенең кирәк дип саныйм. Без үзебезнең бабаларыбызның, әти-әниләребезнең гореф-гадәтләрен югалтмыйча балаларыбызга җиткерергә тиеш дип уйлыйм. Фестивальнең зона турында иң яхшы милли коллективлар, җырчылар, төрле уен коралларында уйнаучылар һәм инструменталь ансамбльләр сәхнә тотты. Мөслим районы данын яклап фестивальдә 20гә якын коллектив һәм аерым башкаручылар чыгыш ясады. Барлык коллективлар һәм катнашучылар фестивальдә катнашучы дипломнары белән бүләкләнде. Фестивальнең гала-концерты 4 ноябрь көнне Казан шәһәрендә узачак. Барлык катнашучыларга уңышлар теләп калабыз. Фәридә Ганкинова, Динар Нуркинов, Мөслим телевидениесе. Өлкәннәр декадасы уңайыннан район башлыгы Альберт Хуҗин һәм район кураторы Альберт Борханов Мөслимнең өлкәннәр һәм инвалидлар интернат йортында булды. Җитәкчеләр өлкәннәргә бәйрәм котлаулары җиткерде. Өлкәннәргә карата игътибар декада кысаларында гына түгел, ел дәвамында күрсәтелергә тиеш. Моны кунаклар да ассызыклады. Конечно, мы не могли оставить без внимания вас, наших, наверное, самых активных пенсионеров. Так ведь, какое бы мероприятие не было, что бы ни проходило, Сысхаруатат с нами вместе, вы всегда очень активно во всем принимаете участие. Мы с вами вами очень гордимся, мы любим сюда приходить, потому что у вас всегда как дома.
Кортлар йортларындагы өлкәннәр белән очрашып, кунаклар биредә тәрбияләнүче райондашларның хәлләрен сорашып, яшәү шартлары белән кызыксынды. Көннәребез кадер-хөрмәттә уза, оралашабыз, дөнья хәлләрен сөйләшәбез, диде өлкәннәр. Мы живем здесь как в санатории. Во-первых, мы окружены любовью, самое главное, любовью, чистотой. И все время к нам приходят люди с концертами, подарки нам несут. Мы просто тут счастливы, честное слово. Сүнмәздәр клубы бүген шушы декадага багышланган үзебезнең чыгышларны насит күрсәтәбез. Бүген без өлкәннәр көненә багышлап, картлар йорты дип әйтсәк дөрес була микән инде ул. Аларга үзебезнең булган сәләтләрне, булган мөмкинлекләрне күрсәтергә тырышып китәрбез. Билгеле биредә гомер кичерүче өлкәннәрнең күңелләре тулган чаклары еш булса да, алар ялгызлары түгелләр. Яннарында хәлләрен сорашучы, тәрбия кылучы кешеләр булу күңелләренә җылылык өсти. Шушы мөмкинлек тәгенә түгел, һәр даим инде өлкәннәребезнең яшәү шарты белән кызыксынып торабыз. Аларга инде бүгенге көндә яшәү шартлары бөтен мөмкинлекләрдә тудырылган, бүлмәләре чиста, өсләре бөхтә, яшәү җирләре матур. Шушындай матур тормышта исән-имин яшәүләр теләп калабыз. Өлкәннәр мөмкинлеге кысаларында безнең спортлар йортында бик күп мөмкинлек чаралар үтә. Шуның берсе бүген инде без каршылап сүзебезне аян башлаган. Ул даими һәрбер бәйрәм саен өлкәннәребезгә зур хөрмәтен белдереп, аларны яшәеше белән кызыксынып тора. Очрашу район ветераннар советы янында эшләп килүче Сүнмәздәр ветераннар клубының музыкаль концерты белән дәвам итте. Өлкәннәр чыгышларны алкышларга күмде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим егете Илнар Деникаев мобилизация башланганнан бирле махсус хәрби операция зонасында хезмәт итә. Ул яраланып кайтып, тернәкләнеп узганнан соң янәдән хезмәтен дәвам итә. Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина егетнең әти-әнисе Фәнзирә һәм Радик Деникаевлар белән очрашуга килде. Фәнзирә һәм Радик Деникаевлар Мөслимдә гомер итә. Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина Деникаевларга кунакка килде. Ул аларның яшәү шартлары белән танышты, Илнарның хәлен белеште. Фәнзирә ханымга истәлек бүләге тапшырды. Я всегда говорю, вот Илнар мне хоть обняла бы его, об него. Я же вот езжу, да, хочется свои родные лица увидеть. Вот, так что, ну, единственная надежда, что о том полку, в котором он тоже так заботится. Вот единственное, что тоже так же ездит. Әлфия Кагогина шулай ук Мөслимирәге скверында һәм сугышчан һәм хезмәт дана мемориаль комплексында да булды. Да, я сегодня первый раз в Муслюмском районе, в Муслюмово. И, признаюсь честно, я поражена красотой именно этого места. Как же у вас чисто, ухожено, какие пространства. Сразу видно, что здесь живут трудолюбивые люди, которые любят свою землю. Спасибо вам, муслюмовцы, за это. Махсус хәрби операциядә катнашучы егетләр, аларның гаиләләре дә һәрвакыт игътибар һәм кайгырту тоеп яшиләр. Республика һәм район җитәкчелеге, депутатлар да аларны һәрвакыт кайгыртып торалар. Ә безнең кайгырту һәм игътибар егетләргә көч бирә. Аларга авырлыклар алдында югалып калмаска ярдәм итә. Фәридә Гаинтинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Молния кушаматлы сугышчы чын герой. Ул дошман камалышында 16 иптәшен коткарды. Иптәшләре яшеренгән урманга барып кереп, иптәшләрен бер ярасыз алып чыга ала. Казанда контракт имзалаганнан соң узган хәрби әзерлек курслары Молнияга шундый куркыныч алдында каушап калмаска ярдәм иткән. Молния кушаматлы Татарстан сугышчысы әле күптән түгел генә Казан янындагы полигонда хәрби әзерлек курслары узган иде. Һәм менә инде ул 16 сугышчан иптәшен коткару белән дә дан казанды. Бу аудио хәбәрләрне ул үзенең инесенә җибәргән. Никто не рисковал, брат, зайти в эту лесопосадку, пацанов оттуда вытащить. Вот клянусь, никто, ни один человек, ни одна душа не рисковала. Твой брат просто, я не рискнул, я просто зашел, всех пацанов оттуда выдернул и все.
Молинияның яңа хис кичерешләре аның башка берәү дә карар кылмаган батырлык эшләгәннән соң ук диярлек туган. Батырның уңыш сире бик яхшы әзерлекле булуында. Ул Татарстанда контракт төзегән һәм махсус курслар узган. Анда егетләрне махсус хәрби операция зонасында хезмәт иткән тәҗрибәле сугышчылар хәрби хезмәт серләренә өйрәткәннәр. Дошман күзеннән ничек качарга, төрле каршылыкларны ничек урап узарга һәм беренче ярдәмне ничек күрсәтергә. В Досафте были бывшие вагнерцы. Они нас очень сильно и хорошо обучили. Там даже были позывные. Я даже их отсюда могу поблагодарить. Рафа был, Счастливчик был, Зверь был. Очень сильные и хорошие люди были. Они тоже войну все прошли, эту войну. У них тоже свои ранения. Но они тоже в нас очень много вложили. Вот кто проходил в Казани Досафт, я это могу на все 100 сказать. Даже тупые там могли что-то научиться. Самые слабые там уже становились сильными. Хәрби билгеләп үткәнчә, бу әзерлек аңа кирәкле күнекмәләр биреп кенә калмаган, үз-үзенә шанырга да ярдәм иткән. Бүтән сер шунда, бу теория түгел, махсус хәрби операция зонасы сугышлары тарафыннан тикшерелгән практика. Укулар кыска, ләкин бик тыгыз. Барлыгы 5 көн эчендә контрактчылар төркемдә хәрәкәт итү тактикасын, беренче ярдәм күрсәтү нигезләрен, атыш өчен позиция сайлау һәм башка мөһим күнекмәләрне үзләштерәләр. Самое главное, я знаю, что мы за правдой стоим. А они за что стоят, вот это я до сих пор не могу понять. Фәрдә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Раил Ахмадуллин Искебереш авылы егете 2023 елның 15 апрелендә контракт төзеп, махсус хәрби операция зонасына киткән. Раил бүген кыска вакытлы ялга туган авылына кайтты. Әтиян исә якыннар янында санаулы көннәр тиз узса да, райондашыбыз белән без дә күрешеп кайттык. Раил кичкенәдән хәрби булырга хыялланган. 2013 елда Түбән Тау мәктәбе базасында кадет сыйныфы ачылгач, 1 ел шунда белем ала. Махсус хәрби операцияга Раил былтыр контракт төзеп киткән. Армияда булганда безнең мобилизация булды. Булып алды инде. Без границада хезмәт иттек. Мин кайту белән егетләргә булышасым килеп китте инде. Контракт үзем доброволец булып китәс килде. Контракт яздым да. Мен киттем нигә? Зоне спецоперация. Раил Ахмадуллинның контракт төзеп махсус хәрби операция китәсен әтиәниләре белми дә калганнар. Бу хәбәрне башта кешеләрдән ишеттек диyorlar. Киткәнен дә белми калдык. Кинәт кенә китеп безгә әйтмичә генә китте. Бер атна калагын әйтте, башта мобилизация булып әйтте, но инде конечно каршы килде инде. Бу итне баланы сугышка әскермәде. Но выбор үзенеке булды инде, үзенчә эшләде барып. Шалтыратмаса әйтмәсә, сөйләгәчмәсә инде бушлык эшли инде. Раилның бер туган абыйсы Рәсим, әтисе дә хәрби хезмәт узган кешеләр. Әтисе 3 ел диңгез флотында, абыйсы һава десант гаскәрләрендә хезмәт иткән. Мин дә әтиәне кебек соңыннан гына белдем бит. Башта шаммадык, нитмәдек, кеше генә әйтте инде, төшерен. Анан сорыйбыз, язым ди. Безнең нәрсәен калдырып булмыймсың? Ник яздың инде башта? Ул сразу әйтте, юк, минем выбор. Без ничә таләп зин. Узаттык әйбәт кенә. Тагын узатасы бар вот. Сәне мин генә кайтканнарын көтәбез инде. Раил взвод командиры, танк командиры белән бергәләп заданиеларга иң беренче китүчеләр алар. Оештыру сәләте, җитезлеге, курку белмәс йөрәге өчен аңа райком дигән позывной биргәннәр. Biz егетләр белән, свадага егетләр белән без бер туган яшибез. Без бүтәнебез көч, бүтән көч бездән теге. Без егетләр белән бергә булабыз икән, без көч. Җиңү безнең алдан. Без җиңәбез. Мөһим операциягә без утырган танк иң беренче китә ди Раил. Юлдан киткәч юнәлешне үзгәртеп, башка тарафка юл тотарга уйлыйлар. Җиңү безнең белән булачак. Башкача мөмкин түгел ди Раил. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Райондашларыбыз урманны соклык акциясына кушылды. Табигатьне кайгыртып, Кояшлык юл паркының шоңгы базасы территориясе яклап 300 төп агач утыртылды. Әлеге чарада районның оешма предприятие коллективлары аеруча зур активлык күрсәтте. Һәр җирлек алдында торган мөһим бурычларның берсе ул агач утырту. Мөслим районы быел 6нчы тапкыр урманнарны соклык акциясына кушылды. Утырту материаллары арасында быел 3 төрле тал, кыргый алмагач, карама үсентеләре булды.
Урман утыртабыз акциясына районыбызның барлық оешма предприятиеләре кушылды. Бик актив менә бүгенге көндә 300-400 төп агач утыртачакбыз. Шуңа күрә инде нәрсә дип әйтим. Басына да бик зур рәхмәт. Һәм шулай киләчәктә дә бердәм булып бергә эшләргә яшәргә ясый. Район җитәкчелеге үз алдына җирлегебезне яңа микрорайоннарны яшелләндерү бурычын куйды. Мөслим авылларында да күпләп агач утырту эшләре бара. Җир шарының киләчәге өчен һәр кешенең өлеше мөһим. Безнең үзәк китапханә коллективы шушы зур акцияга бик килеп кушылды. Бу агачларны утыртуда безнең үз өлешебез кергәнгә без бик шатбыз. Һәм инде алдагы буыныбыз шушы агачларны саклап яшәсен дигән теләктә калабыз. Агач утырту киләчәк буын өчен мөһим изге эш булып тора. Мондый төр акциялар илнең төп байлыгын саклый, урманнарны югалтулардан тулыландырып торырга һәм экосистеманы сакларга ярдәм итә. Пәйгамбәр үзенең хәдисендә хәбәр итә, һәрбер кеше бу дөньядан киткәннән соң аның 3 әйбере кала диде. Һәм шуларның берсе агып тара торган садака. Һәм агач утырту шуларның рәтеннән керә, чөнки без агач утыртканнан соң әлбәттә ки яшеллек кертәбез, һәм инде шушы дөньяга бездән соң да шушы агач белән кешеләр файдаланса, хайваннар файдаланса, әҗер савабы килеп торачак. Хәтта кеше исән булган вакытта да һәм теге дөньядан киткәндә дә. Үзебезнең райондашларга кушылып, без дә агач утырту өмәсенә килдек. Мөслимебезне бик яратабыз, аның яшеллеген, матурлыгын яратабыз. Менә бу матурлык бездән соң безнең балаларга, оныкларга бүләк булып калсын дибез. Һәр чарада гаиләбез белән катнашырга тырышабыз. Һәм калганнарны да шушындый чараларга чакырып калабыз. Шураның төп максаты урманга сак караш тәрбияләү, җәмәгатьчелек игътибарын урман ресурсларын саклау һәм арттыру проблемаларына юнәлтү. Райондашларыбыз һәр акциядә активлык һәм бердәмлек күрсәтә. Мөслим районында да урманнар аз түгел, димәк аларны саклау һәм мәйданнарын арттыру безгә зур җаваплылык йөкли. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимдә өлкәннәр көне уңаеннан зур ярминкә оештырылды. Биредә киң ассортиментта авыл хуҗалыгы продукциясе, башка төр продуктлар тәкъдим ителде. Агач куак үсентеләре, чәчкә гөлләр белән сәүдә итүчеләр, ит, бал, май продукциясын сатучыларның нокталарынан да кеше эзелмәде. Ярминкәләрне халык көтеп ала, халыкка күңеленә ошаган товарны алу урыны гына түгел, дус-танышлар белән очрашу мәйданы да ул ярминкә. Менә бу көндә инде халык та күп, сатучылар да күп, бөтен төрле авыл хуҗалыгы продукциясе белән дә килделәр. Ит та бар, süt та бар, төрле культуралар да бар, балык та бар, шуңа инде кемнең җанына сәтәли бөтен әйбер дә бар. Шуңа инде көннәрне бәйрәм белән тәбрик итәбез. Ярминкалар матур, без яратабыз ярминкаларга килергә, ел сайын киләбез. Күп әйбер монда. Халык килә, җыела, күрешәләр, бер-берсен күрәләр. Погода вроде әйбәт кысман, җил юк та. Шимбә көнне өлкәннәр көне уңайнан оештырылган бәйрәм ярминкәсе аеруча мулдан оештырылган иде. Теләгән кешегә ите дә, казылыгы да, балы да, ысланган ит тә тәкъдим ителде. Халык иртәнге сәгатьләрдә үзәк урамда дәртле җырлар тыңлап ял итте. Ярминкәгә бер дә төшкән юк, татлар алуына менә бүген килеп бәйрәмне карап китәймен мәктәп балаларында ниләр бар микән дип килдем әле юриспециаль урап чыктым. Халык күп бар әйбердә бар алган кешегә олай хаклары да ни улхатты кыйбат түгел. Ни оларның килә шул бар. Ярминкә бик матур оештырылган, бөтен әйбер бар. Аласы кешеләргә сайлау алу мөмкинлеге бар. Ите дә, сөте дә, чәчәкләр, алмалар, казылыклар, каз итләре, эш башлары бөтенсе дә бар. Рәхмәт оештыручы кешеләргә. Сыйыр итен сатучы эшмәкәрләр нокталарынан да халык өзелмәде. Бодай, арпа белән сату итүче хуҗалыклар да ярминкәдән табыш белән кайтып китте. Акмай, башка төр продукция, кием-салым да бай ассортиментта булды. Перем эшмәкәрләре ярминкәгә төрле агач куаклар үсентеләре белән килгән иде. Шиген кызына килгән бит. Әйдәгез әле үзен. Кышлар белән каршы алыйк. Роза Байбатырова сезгә. Шиген диюе. Аллакаем шушлай матур булып атнасайын. Ярминкәләр атнасайын булмаса да бер-ике тапкыр ясасыннар. Сугышлар бетте. Җылларыбыз имин булып, шушлай итеп матур итеп, сөйенеп, шушлай матур итеп яшәргә ясап. Бик күңелле. Әле менә бидайлар алдык. Бик эшсез генә, хаклары күптән инде бәяләр. Бик рәхмәт оештыручыларга зур рәхмәт яусын. Исән-сау эшләсен, эшләре уң булсын. Дөньяларыбыз тыныч булсын, күкләребез аяз, матур зәңгәр күктә яшәргә ясын. Өлкәннәр өчен чәй өстәле оештырылды. Коймак, җылы чәй, бик күп тәм-томнар белән район үзәгендәге балалар бакчалары коллективлары сыйлады. Район үзешчәннәре концерты халыкка бәйрәм кәефе бүләк итте. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Өлкөннөр декадасы истәлекле чараларга бой булды. 8 октябрь көнне Яшьлек спорт комплексында өлкөннөр арасында шашкы шахмат ярышы узды. Өстәл уеннары буенча турнирда катнашучыларына район башлыгы Альберт Хужин сәламләде һәм уңышлар теләде. Өстәл уеннары буенча турнирда катнашучыларына район башлыгы Альберт Хужин сәламләде һәм уңышлар теләде. Өлкән буын вәкилләре өчен 10 көнлек чын мәгънәсендә зур бер бәйрәмгә үрелә. Ул үз иченә матур очрашуларны, хәл-әхвал белешүләрне, матур аралашуларны ала. Өстәл уеннарында быел да актив өлкәннәр үзләренең осталыкларын сынады. Все виды спорта люблю. Особенно шашки и шахматы играю. Плаваю, бегаю, танцую. В общем, я от жизни беру все, я довольная. Бірінші мәселе қатнашуым бұл турнирда. Электен көптен ойнаған бар е, соңа Қазақстаннан да енді, мен тоқталы мұның билет бәңіне түгіл, содан да шағылыяным әлі көре келдім енді. Бәтін күшінде әтіге дәрт бардыр, сөйткә шағында күнде жеңерге, интерге ойнарға дегендей. Ярышка өлкәннәр елда бик теләп килә, рәхәтләнеп аралашып, сөйләшеп, ярышып кына калмыйлар, камыр ризыклары белән тәмле чәйләр дә эчеп аралашты өлкәннәр. Универсал спорт залы зирәклектә ярышучы чордашларны, яшьлекләрне алып кайтты. Ел сайын без монда бик уннап, 20ләп кеше катнашабыз, почти кирәк. Менә аларның оештыручыларга рәхмәт. Без шул чакта унда ял итеп китеп, кайтып китәбез. Аннан соң брат буенча уже шахмат түшкә күреп саташып бетәбез. Хатын-кызлар арасында Галия Вагызова, Луиза Нуриева, Надежда Утебаева шашка һәм шахмат ярышларында беренче өчлеккә керде. Илдар Хәмвәлиев, Кузьма Иванов, Фәнис Мәҗитов шашка уенында призлы урыннарны яулады. Шахмат уенында беренче, икенче, өченче урыннарны Ноил Хәммәтуллин, Рөстәм Нуриев, Тимергали Сәйфетьяров бүлеште. Җиңүчеләргә мактау грамоталары, медальләр, истәлекле бүләкләр тапшырылды. Уенда катнашкан бер генә кеше дә бүләксез калмады. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Биоресурслар буенча Татарстан Республикасы Дәүләт комитеты республиканың аучылык җирләрендә кыргый хайваннар өчен җимлекләр урнаштыру һәм аларны тукландыруга юнәлдерелгән акция елда шушы вакытта үткәрелә. Бу акциядә Олы Чакмак мәктәбе укучылары да актив катнашты. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Татарстанда кыргый хайваннар өчен җимлекләр урнаштыру буенча акция старт алды. Чара аучылык ресурсларын саклау һәм торгызу, шулай ук алар өчен уңайлы шартлар тудыру максатында оештырыла. В рамках акции проведения подкормки животных, косуль, зайцев, проводим акцию со школы. Ну, именно подсыпаем соль вот сейчас, под зерно, подсыпаем в это время. Начинаем соль, зерно, сено. Урманга чыгып киткәнче баш аучы Владимир Муринов мәктәп укучылары өчен аңлату дәресе үткәрде. Укучыларга урманда үзеңне ничек тотарга, нәрсәләргә игътибар итәргә кирәклеге билгеләп үтелде. Соңыннан укучылар Наратас урманына юл тотты. Урманда һәр нәрсә мөгъҗизалы үзенчәлеккә ия. Укучылар килү белән урман буендагы эзләргә игътибар итте. Баш аучы бу эзләрнең пышый, кабан эзләре булуын искәртеп үтте. Безнең инде укучыларыбыз бик актив, төрле акцияларда катнашып, инде ярдәмгә мохтаҗ инде кешеләргә, җәнлекләргә ярдәм итәргә ашкынып торалар. Шуңа күрә дә инде узган елны безнең отрядыбыз иң яхшы республикада волонтер отряды булып бүләкләндек тә инде без. Мәктәбебездә укучыларга экология, культура тәрбияләүгә зур игътибар бирәбез. Шушы максаттан Рәсәй күләм, республика күләм, муниципаль дәрәҗәдәге конкурсларда, акцияләрдә катнашып киләбез һәм бүгенге урманга чыгышыбыз да безнең 4 октябрьдә хайваннарны яклау көненә багышланган. Без волонтерлар отряды Тылсым. Һәр вакыт акцияларда катнашабыз, республикаларда да урын яуладык. Җәнлекләргә ярдәм итү дигән акцияга бүген кушылабыз. Җәнлекләргә дә безнең ярдәм кирәк. Без җәнлекләрне кайгыртырга тиеш. Бош аучы укучыларны урманнарны сакларга, җәнлекләр, кошларга сакчыл карашта булырга өндәде. Укучылар үзләрен кызыксындырган сораулар белән дә уртаклашты, махсус урыннарга, җәнлекләргә ризык та куйдылар. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Әлегә шулар, мин Лилия Шәймиева сезнең белән сау булашам. Алда сезне безнең тапшыруларыбыз көтә.